Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum aziz imandaşlar. Biz sizni yeniden İhlas Meşitimizin televizyon studiyasında selamlayız. Matur, şeşekli, jilekli jeyler uzda. Onu mul jimişli, yeşilçe jimişleri indi tegerep turgan zor qabaqlar, şul kadar kişi başı zorlu berengileri bilen altın, bay, mul göz alıştırdı. Hazır indi biz bütün baylıklarımızı jiyip alıp kiletlerge tuturduk. Yatışta küzgü yağımlar, küzgü kümüş yağımlar. Bizge biraz gına su, solqınşa. Indi bugünlerde birinci qorlarda düşüre. Şu vakitte biz sizning biraz gına keyfingizni ko'tarmoqchi bo'ldik hali. Hem biz studiyaga bizning doimiy xabarchimiz Enji Ibrahimovani o'zining qo'noqlari bilan chaqirdik. Hozir shushu ko'ngilli sahifamizning ozgina tarixini to'xtalib o'tam. Bizning o'ngan xabarchimiz Enji Ibrahimova Qiziltong gazetining ma'lumotlar bo'ligida ishlaydi. Ham endi u yosh bilgish bo'larak Qiziltongni Instagramda reklamalash uchun mana shusha internet chiltarina chiqib, o'zining zo'r motor ishini boshlagan. Ham mana shunday endi u tanishgan bizning birinchi tatar bloger abisi Taslima opa bilan ham uning inig'i Guldariya bilan. Guldariya birinchilardan bo'lib tatar tilida video yozmalar tushira boshlaydi. Qiziqli, yumoristik, shoyan yozmalar. Ham bu shug'ulini u o'zining nanasi Taslima opani da o'rgatadi. Bugungi kunda Guldariya ham Taslima opa o'zlarining doirasini minglagan kishilarni jiygan. Biz hozir Enji Ibrahimova azirlagan angamani sizning e'tiboringizga taqdim etamiz. Hayırlı saatda muhterem tamашачылар. Эфирда Яшьлек илинең яшьтәше рубрикасы. Бүгенге студиябыз кунаклары гади авыл тормышын кыска гына видео язмаларда тасвирлый. Интернет яшьләрен авыл тормышы белән таныштыра. Бүген безнең студиябызда кунакта республикабызның иң өлкән видеоблогеры Таслима апа һәм аның оныгы, җырчы, яшь режиссер, видеоблогер Гөлдария Гыйззатуллина. Хәерле көн, хөрмәтле кунакларыбыз. Исәнмесез? Исәнмесез? Сүзне сезгә бирәм, Таслима апа, үзегез белән таныштырып үтегез әле. Мин инде Бүзәк районы авылында яшәйм. Минем балаларым бит шәһәрдә яшәйләр. Алар кайтып йөриләр минем кырга. Biz инде шунда видео язмалар төшерәбез. Алар белән бергә. Гөлдария, хәзер сорауны сиңа бирәм инде. Менә бүгенге көндә кыска гына видео язмалар төшерү яшьләр телендә без аны Vine дибез инде, бик популярлашты. Сез кайчан моның белән шөгыльләнә башладыгыз һәм гомумән нәрсәдән башланды бу эш? Instagram шилтәре чыккач та 5 ел элекме мин уже төшерергә башладым. Ләкин ул минем дусларыма, якыннарыма гына алар ул видеоларны күрсәттем. Аннары 2 ел элек картина белән видео төшергәч, кешеләр яза башладылар. Ул картина белән төшкән видео Instagram шилтәренә кереп, интернет аша үтеп, кешеләр яза башлагач, без тагын ныграк та төшерә башладык. Менә Таслима апа, сезгә сорау, Гөлдария, ул Vine-нарның нәрсә икәнен сезгә аңлаткач әйме, әйдә нәнәй төшерик әле дигәч, сез шундук ризалаштыгызмы? Мин шундук ризалаштым. Миңа кызык булып тоелды. Инде телевизорлардан күреп торабыз бит андай видеоларны, роликларны, шуннан мин инде үземдә дәрт кереп китте миңа. Сезнең дә телевизорлардан күреп, сезнең дә төшәсегез килде инде. Минем дә төшәсем килде. Интернеттан күреп гел инде балаларым кайтып күрсәтәләр, ниләрне, роликларны, төрле роликларны. Шундый теләк уянды инде. Миндә теләк булды, Менә беренче төшергән Vine-нарыгызны, видеоларыгызны хәтерлисез? Исемдә хәтерләйм. Мин өстәлгә йомырка жарт итеп куйдым. Шуннан инде кызым, оша хәзер тиз генә уйладым. Кызым ошамайчы тора. Тышка тәрәзәдән карасам, күркәләр анда алып биреп ашайлар. Шуннан хәзер исемә төште. Кызым, ошамыйм дип инде шуннан. Син ошамасаң, киявым хәерче була дип куйган идем. Шуннан соң
Кызык тыйылды. Шуннан ошап алып кетти. Аны инде төшүр дегенде шулай матур иттерип. Шундан кетти инде. Әй, үзегезнең менә булган хәлне шулай итеп беренче вайныгызда төшердегез инде. Шулай булып кетти. Без кызыксынып шул приметаны төшерергә булдык. Бер видеоны вайнны төшерергә күпмерәк вакыт кирәк. Һәм менә шул тема, идея сезнең һәр вакыт тормыштан алынамы? Бәлки, үзегез уйлап чыгарасызмы? Видео төшерергә гел төрлечә вакыт үтә. Кайчакта 5 минутта үтә, кайчакта 1 айда үтә, 2 көн үтә. Барысы кайфтан тора. Яхшы кайф булса, тизрәк төшерәбез. Нәрсәдер уйлап бетермәсәк, озак төшерәбез. Камерадан да гел хәл тора. Телефон бармы, юкмы, шуны карыйбыз. Яхшы төшерәме, алама төшерәме? Шунда дусларыбызны чакырабыз кайчакта, ярдәм итәләр төшерергә. Менә темасы, вайнның идеясы ничек туа? Барысы да чынлап та тормыштан алына. Нәрсәдән мин үзем тормыштан гел көләргә генә яратам. Шуңа күрә кайбер картинә белән булган хәлләрне гел видеога төшерергә тырышам. Мин беләм, икенче кешеләрдә дә шундый хәлләр булганын. Ниндидер картинәләрнең ниндидер охшашы бар. Бар картинәләрнең дә. Урысмы ул, татармы, башкортмы, калада үскәнме, авылда үскәнме, барысы да кайчакта бер охшаш. Шул охшаш әйберләрен алып, без картинә белән сөйләшеп, видео төшерәбез. Әйдәгез әле тамашачыларга да сезнең иң беренче төшергән видео вайннарыгызны күрсәтеп битик. Нәнәй, аш! Кем анда, кем? Мин! Менә отпускка кайттым. Шулай мыный. Сезнең шурмалар инде бәрәңге алынып беткән. Шыгындырлар кертелгән, суганнар кертелгән, түтәлләр шыкылган, бөтен эш беткән. Нәнәй! Менә сез башта үзегез өчен генә төшерсәгез дә, хәзер профессиональ рәвештә моның белән шөгыльләнәсез бит инде. Профессиональ рәвештә видеолар төшерә башлагач, нәрсәләр үзгәрде? Бездә зур җаваплылык артты. Элекке төшергән видеоларны без елына 1-3 видео төшерәдек. Хәзер кеше сорагач, без көн сайын төшерергә тырышабыз. Блогер буларак, ул блогер кеше, ул көн сайын кешегә күренергә тиеш, көн сайын нәрсәдер күрсәтергә тиеш. Шуңа күрә без төшерә башладык көн сайын. Язучылардан сораулар алабыз, нәрсә ошый, нәрсә ошамый. Журналист буларак ничектер видео төшерә башладык. Шул яктан үсешә башладыгыз инде. Шул ук вакытта теге сезне караучыларның да фикерен беләсез, алардан да менә аларга нәрсә ошый, нәрсә ошамый, шуларны сорап, шуңардан чыгып төшерәсез була инде. Менә Тәслима апа, сезгә сорау. Өлкән кешеләрне шулай видеолар белән шөгыльләнү, шундый менә яшьләрчә Инстаграмда утыру дигән бик сирәк күренеш. Без моңа теге әле бик өйрәнмәгәнбез бит инде. Авыл кешесе өчен бу бигрәк тә ят. Сезнең авылдагы күрше-тирә ничек кабул итте? Сезнең яңа шөгылегезне? Безнең авылдагы күрше-тирә бик нык яратты, барысы да ярдәм итәләр. Менә күршемдә минем Лилия апа бар, олы гына булса да, ул ярдәм итешеп тора, куанып тора күршемдә. Бит күршеләр барсы да менә Ләлә, Рәйсә, Венера, аларның балалары менә шәһәрдә яшәйләр. Аларның балалары менә Тәслима апа сезне карадык, тагын төшерегез дип куандырып куялар. Аннан тагын төшерәсе килә безнең. Күршеләр нык ярдәм итә, әйбәтләр барсы да. Бик әйбәт яшәйбез. Менә аптырамадылармы сезнең менә өлкән булуыгызга карап? Аптырамадылар. Нине Гөлдәрияны беләләр бит. Без капка төбендә утырып торсак, Гөлдәрия килә дә безне төшереп ала. Алар инде әзерләнеп торалар төшәргә. Шулай риза булып торалар. Юк, төшермәң дип алай әйткән кеше юк. Каралашабыз, бер сүз әйткән кеше юк. Бик әйбәт шул чаклы. Картина
яшенә карамаса да ул гел җырлап йөрде, бейеп йөрде. Инстаграм шилтәрендә видеоларга төшкәч, безне кеше белгәч, барыбер беркем дә аптырамады. Эй, булар артистлар, булар тагын нәрсәдер чыгара башладылар дип калдылар. Кабул иттеләр инде. Шараларда катнашып йөрим, мин клубта да эшләдем. Мин клубта бейеп, җырлап йөрдем, шуңа күрә аптырамадылар берсе дә. Сез күңелегез белән һәр вакыт яшьсез. Һәр вакыт яшь торам, Аллага шөкер. Яшьләр белән бергә. Яшьләр белән бергә аралашам. Бер нәрсәдән дә калдырмайлар, майданнарда, бөтен чараларда да минсез үтмәй. Кайбер яшьләр яза. Менә сезне күреп, минем картинәем дә Инстаграмда язылды. Инстаграмда хәзер утыра, сезне карый. Мин дә үзем Инстаграм шилтәренә сезнең өчен генә кирдем дип язалар. Хәзер менә бер 10 елдан бөтен өлкән кешеләр Инстаграмда утыра башласак, аптырамыйбыз инде, бу сезнең заслуга, сезнең эш булып чыга. Картинәләр, олы кешеләр миңа язалар телефоннан. Бик күп кеше яза, бик күп кеше эндәшә миңа. Без дә хәзер шулай внукларны, внучкаларны татарча өйрәтергә, видеолар, роликлар төшерергә җәлеп итәбез дип миңа звонит итәләр. Матуркаем минем, исән саугына йөре, бәхетле бул, бөтен эшләрең уңышлы булсын. Шатланып, сөенеп юлларда йөре, укуың әйбәт булсын. Ярымы кызыккаем. Яра, пока. Юра, нәнәй, пока. Картинәй, телефонымны онытканмын бит. Әйттем, киштәнек әйберләрегезне җыеп куягыз дип. Ярты башыгыздан табирсез. Ой, нәнәй. Наугас. Да. Бугас? Да. Сцепление кайсы монысы? Әйе, шул. Сцепление. Тормоз, газ. Картинәй, а вообще сен не переживай. Менә бу кнопкага бассаң, бер кая да басырга, переключать ничего не надо. Машина үзе бара да китә. Әйдә. О, киттек, кара киттек. Рульны гына боргаласаң, шәп була. Менә, ой, рәхмәт кызым, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә бит. Бер нәрсәгә дә басырга да кирәкмәй. Китеп бара, сиңа ошыймы? Ошый бәкәем зур итеп рәхмәт. Бик ягымлы кнопка булды бу. Әйе. Менә машинада йөрергә дә өйрәндем. Чынлап әйткәндәй, шәһәрдә үскән бала буларак, бу үземнең вайннар мине татар теленә өйрәтте. Бүгенге көндә шундый фикер бар, олылар, яшьләр аларны ничектер аералар. Мин белән минем картинәй эчендә шундый ук җанында шундый ук яшь кеше. Әйе, техника алмашыла, машиналар үзгәрә, дөнья үзгәрә, ягъни кеше булып кала. Без шулай тәрбияләндек, сез үзгәрәсез, сезгә иркен бирелә дип әйтәләр бит инде яшь кешеләргә. Юк, тәрбиягә карамай ул. Авыр чакларда да, яхшылыкка урын булмаса да, барыбер яхшылык китерә торган кешеләр алар булачак. Яшьлек елларга карамый. Картинәй минемчә ул яшь кеше. Без аның белән дус, ул минем өчен дусым. Мин аңа бөтә әйберләрне сөйлим, серләремне сөйлим. Ул минем кебек. Мин аны апам дип таныйм. Шуңа күрә безгә шул аерылу ошамый. Тәслим апа, менә сезнең уйлавыгызча хатын-кызлар ничә яшьтә менә карт дип саналалар? Карт дип шутланалар. Әйе, хатын-кызлар карт була аламы? Хатын-кызлар карт була алмыйлар алар. Әйе, мин шулай дип уйлыйм. Карт була алмыйлар, алар бит инде менә яшәргә тырышкан хатын-кызлар. Мин менә безнең авылда башка җирләрдә андай теге кортаярга тырышканнарны белмәйм. Бөтенесе дә тырышалар, бөтенесе дә дәртлеләр менә безнең авылда. Без бер авылда яшәйбез. Менә минем кырда
80-ге җитә хәзер Лилия апа, ул дәрт белән, көч белән яшәй. Мин шуңара карайым да сокланам. Шул чаклы дәрт. Миндә дә шундый дәрт, мин курыкмыйм бер нәрсәдән дә. Үзем инде йөзем картайса да, күңелем яшь барыбер, яшьләрдән калышырга тырышмыйм. Кыз кеше ул гел бала. Хатыннар алар гел бала. Картлык ул тән генә. Безнең оболочкабыз. Күңел һәр вакыт яшь булып кала инде. Әйе. Тәслим апа, менә күпләр видеоларда үзләрен күрсәтергә, менә Инстаграмда, социаль челтәрләрдә, телевизорда үзләрен күрсәтергә куркалар бит инде. Күз тияр диләр. Нәйгә сез моңардан куркмыйсызмы? Юк, курыкмыйм. Күз тимәй ул. Күз тимәй. Үзләре генә шулай тыялар алар. Үзләре генә тыялар. Күз тимәй. Сез моңа ышанмыйсыз Мин инде, әйме? ышанмыйм, мин күз дигәнгә дә ышанмыйм. Теләсәң инде менә сихрларга, ниләргә дә ышанмыйм мин. Үзләрен куркыталар гына. Куркыталар. Нык булырга кирәк, көчле булырга кирәк. Бер нәрсәдән дә куркырга ярамай. Шулай көчле булырга кирәк. Бер нәрсәдән дә курыкмыйм мин. Балаларым да курыкмаска өндәйем. Тәслим апа, менә сез үзегездә видеолар төшерәсез, әйме? Нәйгә телефонны өйрәнүе авыр булдымы? Авыр түгел, бер нәрсә кәйдә юк аның. Башта мин инде менә булар бәләкәй чагында бездә магнитофон булды, гел магнитофонга яздырдым балаларны, гел яздыра бардым. Нәрсә эшләйләр, нәрсә сөйләшәләр, бөтен внукларымны, внучкаларны яздырдым. Барсының да язулары бар. Алар әле тыңлайлар, җырлай тыңлайлар алар. Аларның җырлары үзләре җырладылар. Шушы менә яшь ярымлык кына менә сеңлесе Азалия, теге үлгән улымның кызы икәү бит инде Гөлдәрия белән Азалия. Азалия бәләкәй генә яшь ярымлык чагында ташлама әнкәй дип җырлап йөриләр. Ташлама әнкәй, ташлама дип әйтәм бит дип җырлап йөриләр. Безнең арттан ул кабатлайлар. Әйдәгез әле тамашачыларга да әле менә яңа чыккан вайннарыгызны тәкъдим иттек. Әли бәкәсе, кая киткән әнгәсе, каенлыкка җиләккә, аурияга бүләккә. Кызым, балага ни исемне кушасыз? Сериалдагы кебек. Аурика. Аурико. Мөслимә дип кушмасагыз, балагызны карамайым. Мөслимәгә бүләккә. Мөслимәгә бүләккә. Аргумент булды инде бу кызым, аргумент. Барабызмы? Әйдә киттек. Хәзер бер матур музыка куям да. Стакане газировка. Кызым, мин автобуста гына бармын инде. Ни? Бу музыка ошамый миңа. Картина. Niye benim arttan yürümedin kinodagi kebek? Менә син моны музыканы куй. Ой, ярай инде, яра куям. Булдымы? Булды. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләре тибрәләми икән. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләре тибрәләми икән. Күлдә мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем. Асыл кошын сандырган җырлар җибәрәм икән. Гөлдәрия, синең тагында бер шөгылең бар, син җырларга яратасың. Койдан килә сиңа җырга мәхәббәт һәм кем сиңарда җырга мәхәббәт тәрбияләде? Минем картинә, картәтә икенче яктан далар артистлар. Ләкин алар артист буларак миңа гел артист кына булмау ул авыр эш дип әйттеләр. Картинә үзенең бала чагында, яшь чагында артист буларга теләгәндә аны картәтәе әтәсе җибәрмәгән. Шуңа күрә ул дәрт алып үзенең хыялын миңа кертте. Шуңа күрә бәләкәй чактан ук мине җырларга өйрәтте, биергә өйрәтте.
гел өйдә җыелып, апаларым белән концерт оештырдык, күршеләр чакырып, шулай бергәләп, Уйнап, көлеп, җырлап, шулай итеп яшәйдер инде бу әниләр белән. Бөтен бала чагалар белән бит инде бергә. Шулай ни Гөлдәрия бит инде бәләкәй чактан ук шулай концерт куядырык теге нидән сәхнә ясап, нине бер якны сәхнә ясап, менә Гизатуллина Гөлдәрия җырлай, менә мин инде шулай алып барам, алар бер артлы чыгып, теге бөтен ниләремдә, внучкаларымда, внукларым кайткан чагында концерт куядырык икән. Алар внукларым, внучкаларым барда татарча сөйләшәләр, барсы да ниләр инде. Әлеге баягы менә олылары әйтәләр миңа татарча үрәтергә кирәк балаларны диләр. Әле хәтсез кеше менә звонда татарча үрәнергә тырышалар. Бибикләргә карап, бу видеоларны карап тырышалар. Сездән үрнәк алалар була инде. Картинай минем 3 яшымда җыр китапларын алып, миңа күрсәтеп, укып, җырлап өйрәтте. Синең хәтта клипларыңда, шул җырларыңа язылган клипларыңда дөнья күрде. Шулар турында да безгә сөйләп кит әле. Шулай ук әнием мине җыр яздыр, концертларга чык, синнән була дип әйтте. Аннан Картинай да рөхсәт бирде җыр яздырырга. Бер мөхәббәт турында җырны яздырдык. Рөстәм Гыйззатуллин ул җырны язып, миңа бүләк итте. Яздырдык та, уже радиоларга да чыкты ул. Интернетта да бик популярный җыр булды. Аннары әти үлгәч, мин әтигә багышлап җыр чыгардым, аңа клипта төшердек. Тамашачыларга да синең клипыңны күрсәтеп битик. Җавап тапмый кайбер сорауларга, сагыш моңнарыма терәсен. Сагынудан сине тибәгем, сагышларым сыймый җаныма. Язмышым күккә карап әйтеп, авыр әтисез кыз балага. Сагынудан сине тибәгем, сагышларым сыймый җаныма. Язмышым күккә карап әйтеп, авыр әтисез кыз балага. Дуга булсын әйткән сүзләр диеп, теләкләрем сиңа җиткерәм. Йөрәгемдә мәңге калырсың дип, сине уйлап көннәр үткәрәм. Син җитмисең бүген көннәремә, уйларыма бик ешкерәсен. Җавап тапмый кайбер сорауларга, сагыш моңнарыма терәсен. Сагынудан сине тибәгем, сагышларым сыймый җаныма. Язмышым күккә карап әйтеп, авыр әтисез кыз балага. Сагынудан сине тибәгем, сагышларым сыймый җаныма.
Тагын да бер шөгылең ул инде шигырь иҗат итү. Сиңа шигырь язу сәләте кайдан килә? Минем картәтәем шигырьләр яза. Китаплар да чыгарды ул. Шуңардан гына булса, булай белмәйм, ничектер языла, мин аны аңлата алмыйм. Илһам киләдер бәлки. Илһам килсә дә, ул гел авыр чакларда килә. Менә җырчы кеше ул кәефе булганда да җырларга мөнәсәбәт, авыр чакларда да җырлый. Менә шагыйрьнең илһамы килә алар да авыр чакта. Мин дә шул үземнең авыр чакларымда гына шигырьләрне язам. Или арыган чакларда. Аларны укысаң, алар барысы да русча, алар гел ниндидер посыл, ниндидер усаллык бирәләр. Аңлата алмыйм инде. Менә татарча шигырьләр күбрәк татарча язасым килә дигән фикер туамы? Туа да, мин бит күрәм күпме кеше менә чынлап та илһамлы, талантливый, дәртле. Аларга урын бирәм. Миңа русча язарга гына илһам килә әлеге вакытта. Менә сезнең киләчәккә планнарыгыз нинди? Кичәгенәк менә прямой эфирга чыктык, барда сырайлар, яңа видеклар төшерегез, яратабыз, карайбыз диләр. Мин бүгенге көн белән яшәй торган кеше ул. Минем алама ягында мин планнар төзергә яратмыйм. Менә минем бер мөнәсәбәтем, хыялым бар. Мин көннәр буе, айлар буе, еллар буе шул мөнәсәбәт белән генә яшим. Аннан аны үтеп киткәч, яңа хыял үземә барлыкка китерәм дә, шул хыялны мөнәсәбәт итеп яңадан яшим. Тәслим апа, безнең студиябызга ерак араларны якын итеп килгәнегез өчен сезгә зур рәхмәт. Киләчәктә дә шундый күп яшьләргә шундый үлге, үрнәк булып калыгыз. Сау, сәламәт, таза булыгыз. Һәм оныкларыгызның, балаларыгызның игелеген күреп яшәргә язсын. Гөлдәрия, инде сиңа киләчәктә иҗади уңышлар насыйп булсын юлларыңда. Теләгән һәрбер теләкләрең, хыялларың тормышка ашсын. Рәхмәт. Амин, шулай булсын. Күрдегезме, телевизор караучылар? Безнең Гөлдәрия Гыйзатуллина һәм аның нәнәсе Тәслим апа нинди күп яклы, талантлы кешеләр икән. Үзебезнең туган телебезне шулай югары бәһаләгән өчен, аны күтәргән өчен, аны менә шушы рәвешле пропагандалаган өчен без аларга иң зур рәхмәтләребезне җиткерик. Хөрмәтле телевизор караучылар, янә бер игълан. Сезне 3 ноябрьдә Ихлас мәчетенең конференц залында оештырыла торган бик зур чарага чакырабыз. Бу Русия мөселманнары үзәк диния нәзарәтенең 230 еллыгына багышланган. Бөек ислам галиме Мурат Рәмзи тормышы һәм гыйльми мирасы дип атала. Бу халык ара фәнни гамәли конференция. Һәм без сезне менә 3 ноябрьдә иртәнге сәгать 9-да Ихлас мәчетендә шушы олуг чарага көтеп калабыз. Кем соң ул Мурат Рәмзи? Мурат Рәмзи ул бөек ислам галиме. Ул безнең якташыбыз, милләттәшебез. Кемдер аны татар ди, кемдер башкорт ди, кемдер булгар ди. Ул үзе туган 1855 елда элекке Уфа губерниясе Минзәлә өязе Әлмәт авылында. Хәзер шушы Әлмәт авылы Татарстанның Сарман районына карый. Ул мулла гаиләсендә туган һәм 9 яшендә инде ул Коръәнне белгән. Шуның өчен инде аны әти-әнисе Казанга Мәрҗәни мәдрәсәсенә укырга җибәрә. Сәләтле бала анда узак та укымый, Шиләбе өлкәсендәге Турыц мәдрәсәсенә күчә. Мурат Рәмзинең тормыш юлы шул кадәр, тормыш һәм гыйлем юлы шул кадәр катлаулы. Аңа инде Казакстан далаларында да, Төркстан далаларында да, Сауд Гарәбстанында да яшәргә туры килә. Һәм аның 9 баласы була. Революциядан соң аның инде хатыны үзенең балалары белән Русиягә әйләнеп кайта һәм
Мурат Рәмзигә озак еллар кашкынлыкта кашып, яшеренеп, икенче кешенең исеме астында яшәргә туры килә. Һәм ул Кытайга күченеп китә, һәм инде аның кабере дә Кытайда. Хөрмәтле телевизор караучылар, әгәр дә сез инде менә шу улуг җыенга, улуг фәнни җыенга киләсез икән, сез Мурат Рәмзинең тормышы, иҗаты, язмышы турында күп кызыклы хәлләрне беләчәксез. Шуның өчен 3 ноябрьдә без сезне Ихлас мәчетенең конференц залында иртәнге сәгать 9-да көтеп калабыз. Бүтін әһле ислам җәмәгатебез игътибарына, исеме исламның яшел байракларына алтын укалар белән язылган бөек ислам галиме Мурадулла Рәмзи Әл-Минзеләви тормыш юлы һәм иҗатына багышланган халыкара фәнни-гамәли конференциядә катнашырга чакырабыз. Белегез ки, тарихны никадәр яхшы белсәгез, шул кадәр илаһиятче булырсыз. Конференция Русия мөселманнары үзәк диния нәзарәтенең 230 еллыгына багышлана. Тарихыбызның якты сәхифәләре 3 ноябрьдә Ихлас мәчете конференцияләр залында ачылачак. Зирәк зиһен, камил акыл, тулы иман әһелләребезне иртәнге сәгать 9-да кулаш ачып көтәбез. Ошбу риваят Карга һәм Сайысқан хакындадыр. Бер заман Карга Сайысқанның бер атлап, бер сикереп йөргәненә ушык итеп, Сайысқанча йөрергә өйрәнүне ният иткән. Һәм өйрәнә башлаган. Әлбәттә, Сайысқанның сикереп атлап йөрүнең хикмәтләрен, серләрен белмәгән өчен бу эшне өйрәнү аңарга бик кыен булган. Шулай да бераз өйрәнгән. Инде я Сайысқан, я Карга кебек бер урталыкта йөри башлаган. Шулай да Сайысқанча өйрәнелмәячәген аңлагач, инде элекке үз йөришенә кайтырга булган. Үз йөришендә аның һич кенә дә матурлык, йөрү кыяфәте, güzelliği kalmagan. Ул ya Сайысқан, ya Карга кебек кеше көлдереп йөргән. Шуның эчендә халкыбызның авыз җәүһәрләрендә шундый мәкаль бар. Карга Сайысқан йөремен өйрәнәм диеп үз йөришен оныткан дигән мәкаль бар. Әйе, кардәшләр, бу риваяттан шундый бер дәрес алырга була. Бәндәләр сабыйлыктан үз телен ташлап, башка телләрне өйрәнергә тырышып кешәнәләр. Мин шунысыннан куркам, чөнки адам баласы ни үзенең телен онытыр, ни башкасын яхшы итеп өйрәнә алмас. Галимнәребез мондый кешеләр хакында булай дигәннәр. Андый кешеләр наданнар төркеменнән булыр, үзе булдыра алмаган нәрсәгә тотынса. Әлбәттә, телләрне белү бик яхшы, әмма өстенлек туган телләрен белүчеләр кулында булачак. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бүгенге программабыз ахырына якынлашты. Сезгә бик зур рәхмәт безнең белән булган өчен. Һәр атнада, һәр җомгада кичке сәгать 8-дә безнең программабызны карарга онытмагыз. Хезмәтегездә уңышлар, тормышыгызда иминлек телибез.